Әллән ишек кенә үтә гомер, шатлыкларга сирәк куану, кайгы боршу басты адәмнәрне. Әллән инде генә дөнья бу. Кайгы арты, кайгы килә тора. Күңелләрдә авыр сызлану, җиңеләйтер әмәлләр юк бердә. Әллән инде генә дөнья бу. Фаҗиганың иң хәтәре юкса, адәм хәтле адәм югалу. Кадере беттеме әллә кешеләрнең? Әллән инде генә дөнья бу. Киләчәкне оҗмах төсле күреп матурлар белән уйлану, татлы хыял гына булып бара. Әллән инде генә дөнья бу. Кемдер бүген ышанышка ялгый, хәлен җиңеләйтмәс кызгану. Барыбыз да китек күңелләрбез. Әллән инде генә дөнья бу. Без үскәндә дөнья үзгә булган. Татлы төштә, яшьлектә яну. Балачакта, яшьлектә юк сыман. Әллән инде генә дөнья бу. Әллән ничек кенә үтә гомер. Бер урында тора, тулганып, ни күрербез? Тик бер Ходай белә. Әллән инде генә дөнья бу. Әллән инде генә дөнья бу.